Зебра бик матур һәм үзенчәлекле хайван. Ул тышкы кыяфәте белән атка охшаган. Бу аңлашыла да. Зебра атның якын туганы. Зебраның гәүдә озынлыгы 2 метр, авырлыгы якынча 320 килограмм. Зебраның тәне буй-буй сызыклар белән капланган. Галимнәр фикеренчә, мондый сызыклар хайванны агулы бижәкләрдән, бигрәк тә цирцы чебененнән һәм кигәнүннән саклый. Тагын зебрага һөҗүм иткән йырткычларның күзләрен камаштыра һәм алардан качарга булыша. Шулай ук бу сызыклар бер зебраны икенчесеннән айыру өчен кирәк. Буй-буй сызыклар зебра тәнендә үзенчәлекле бизәк хасил итә. Зебра балалары әниләрен шул бизәккә карап таныйлар. Зебралар чирәм, яфраклар, агач ботаклары һәм кайры белән туклана. Тапса, җиләк-җимешләр, сусыл үсентеләр дә ашый. Зебралар гадәттә зур көтүләргә берләшеп яши. Көтү башлыгы итеп ата зебра билгеләнә. Аңа күпләгән ана һәм бала зебралар кушыла. Мондый көтү йөзләгән хайванны үз эченә ала. Ана зебраның йөклелек чоры бер елга сузыла. Гадәттә ул бер бала таба. Яңа туган зебра 30 килограмм авырлыкта һәм 80 сантиметр озынлыкта була. Ярты сәгатьтән ул инде тәпиләренә баса һәм әнисе артыннан йөгереп йөри башлый. Әни зебра баласын бер ел буе имзә. Башка хайваннарныкыннан аермалы буларак, зебраның сөте ал төстә. Туклыклы сөт эчә-эчә зебра 1 яшькә җитә. Аннары көтүдән чыгып китә һәм мөстәкыйль яши башлый. Табигатьтә зебрага арслан, леопард һәм юлбарыс һөҗүм итәргә мөмкин. Сулыклар янында аңа крокодилдан куркыныч яный. Ләкин зебраны тотуы җиңел түгел. Ул бик яхшы күрә, ишетә һәм ис сизә. Йырткычтан качканда турыга хәрәкәт итми, зигзаг ясап йөгерә. Тагын арткы тәпиләренә басып, дошманына каты итеп тибә, яисә тешли дә ала. Син беләсеңме? Зебра бик аралашучан һәм кызыксынучан хайван. Ул буйвол, антилопа, газель, жираф һәм страуслар янында яши. Тагын үгез тукраны дип аталган кичкенә генә кош белән бик дус тора. Бу кош көннәр буе зебрага утырып йөри һәм аның тәненнән зарарлы бижәкләрне чүпли. Зебра кыргый табигатьтә 25 ел, кешеләр карамагында 50 ел яши. Әлеге хайваннарны табигатьтә Африкада очратырга мөмкин.